Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Саба телевидениесында сезнең котлау хатларыннан төзелгән җырлы бүләк тапшыруын башлап җибәрәбез. Һәм аның кысаларында без бүген Җиһан Шина Тәскирә Заһидулла кызын юбилее белән котларбыз. Саба районы Татар Икшермәсе авылында яшәүче кадерле тормыш иптәшем, яраткан әниебез Җиһан Шина Тәскирә Заһидулла кызының 31 октябрьдә үзенә генә хас юбилей бәйрәме. Кадерле әниебез, бүген барыбыз өчен дә якты, илаһи зур бәйрәм. Җир йөзендә әнидән дә якын, әнидән дә рәхимле, мәхәббәтле, әнидән дә улы зат юктыр. Дөньяның рәхәтен, тормышның михнәтен, күңелнең сафлыгын, намусның паклыгын аңларга өйрәтүче син безнең кадерлебез. Аллаһның мең рәхмәте яусын сиңа, әниебез. Кешене бәхет тудырмый, бәхетне кеше ясый. Син үз бәхетеңне үзең тудырып, әтиебезгә, балаларыңа, туганнарыңа да өлеш чыгарасың. Рәхмәт сиңа һәр вакыт якты йөзең, тәмле сүзләрең, мул истәлләр белән каршылаганың өчен. Гомер юлларың озын булсын, кайгы хәсрәт күрми, һаман шулай безгә терәк булып, әти белән тигезлектә, балаларыгызның, оныкларыгызның, якыннарыгызның игелекләрен күреп, бәрәкәтле тормышта, күңел тынычлыгы белән яшәргә язсын сезгә. Әни диеп әйтер кешең булу, нинди бәхет бит ул дөньяда. Шатлыкларың булса уртак була, кайгыларың булса югала. Уйлама әле картаям дип, шат, көләч бул, сүнмә, сүрелмә. Кадер хөрмәт күреп үтсен гомерең, урыннарың булсын гел түрдә. Безнең күңел һәр чак сиңа тели иң изге теләк. Җир йөзендә синнән башка бер кем юк кадерлерәк. Бик гади син, бик гүзәл син, бар кешегә карата. Шуңа күрә яше карты сине бердәй ярата. Өебезнең кояшы син, һәр кемгә җитә җылың, әти белән парлы килеш җырлагыз тормыш җырын. Бәйрәмеңнең матур хатирәсе күңелеңдә калсын уелып. Тәбриклибез сине чын күңелдән, барыбыз да бергә җыелып. Иң изге теләкләр белән әтиебез Сабир, улларың Рамил, Илшат, киленең Фәнзия, оныкларың Азалия, Азат, шулай ук бу теләкләргә кодагыең һәм барлык туганнар да кушыла диелгән. Безнең иҗат төркеме дә сезне ихлас йөрәктән юбилейгыз белән тәбрик итә. Саулык, сәламәтлек һәм иң мөһиме озын гомер телибез. Кояш кебек нурлы әниемә, багышлыйсым килә җырманы. Синең янда һәр чак җылы әни, яктыртасың барыр юлымны. Синең янда һәр чак җылы әни, яктыртасың барыр юлымны. Алтын киңәшләрең бирергә дә, юлатырга һәр чак әзерсин. Сау сәламәт булып яшә әни, дуга итеп теләк телим мин. Сау сәламәт булып яшә әни, дуга итеп теләк телим мин. Әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны. Әни, кадерлем син минем, бүләк итәм
Дәй яқты нурлар булсын, һәм сүнмәсен өмет чаткысы. Рәхмәт сиңа барсы өчен, әни, әни. Йолдызларның син иң яктысы. Рәхмәт сиңа барсы өчен, әни, әни. Йолдызларның син иң яктысы. Әни, әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны. Әни, әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны. Әни, әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны. Әни, әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны. Бүләк итәм сиңа җырымны. Хөрмәтле телевизор караучылар, Сабат телевидениесенең бүгенге тапшырулары ахырына якынлашты. Киләсе очрашуларга кадәр дип без сезнең белән саубуллашабыз. Һәр көнегез яхшы яңалыклардан торсын. Исән-имин булыгыз.